Казан сөйлей. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Баш калабызда көндезге сәгать 10. Сез Татарстан радиосы тапшыруларын тыңлыйсыз. Хәзер без сезнең игътибарга Татарстанның халык язучысы Гомәр ага Башировның «И нарасы бала» әсәре буенча эшләнгән радио постановка тәкъдим итәбез. Инсценировка авторы Әхмәт Рәшит, режиссеры Фәрит Җәләй. Рольләрне башкаралар: Фәһим, Илдус Әхмәтҗан, Рәхимҗан, Фәрит Җәләй, Зәйния, Фирая Акбарова, Маһи Сәрвәр, Нәҗибә Ихсани. Алып баручы Ирек Бахман. Радиопостановка магнитофон тасмасына 1991 елны язып алынган. Айдук, яшташ. Бик ашыктырып шакыргансың икән. Авыл советына нигә кирәгем чыкты әле? Менә бу шибар кызны каралы, айым дус. Синең бу караңгы каравыл куышыңда кызларның шибарлыгын гына күрерлек инде. Исәнмесез, шибар кыз? Исәнмез. Рәхимҗан кырдаш, авыл советына берәр жүнлерәк йорт салдыр инде. Ничә ел совет власты булып яшибез. Югыйсә мондый шибар кунакларны ничек шундый шаксыз өйдә кабул итәргә була, Өлгерәбез. Аяк кабасы гәле башта. Сеңлем, киләм дә якынрак, киләле. Менә күрше авылдан китерделәр. Себердән туган авылын эзләп кайткан. Менә булышырга кирәк. Авылын үзе белмимени. Ничек алай була инде ул? Болай икән шул. Каһәр төшкән сугыш белән ачлык халыкны чәчтә баш китерде. Бала анасын, ана баласын югалтты. Кайсы авылдан икәнлеген кәгазьләрдә дә язылмаганмы? Понимаете? Менә бөтен беләләр шунда шул. Безнеңчә бик начар белә. Понимаете? Мин приютта үскән. Инякай үлгәндә ничего не помню кайсы авылдан. Вот хәзер захотела... Да, мәсәлә. Үзең ни атлы буласың соң, сеңлем? Мин Зоя. Безнеңчә бу инде бу исем Зөләйха да, Зөһрә да, Зәмзәмия да тагын әллә ниләр булуы мөмкин. Мин Зоя. Приютта шулай язылган. Анаң ни исемле? Инякай, ана Умми. Алла, я Өмме Гөлсем, я Өмми Камал булгандыр инде ла. Фамилияң ничек була? Фамилия Уммиева. Вот справка. Шулай язган. Табышмак арты табышмак. Кеме? Олайса отаң, я бабаң ни атлы булган инде? Белмим. Чик. Отаңның исемен белмисеңме? Менә тамаша. Нишлим? Ну откуда мне знать? Атам исемен мама минем алдымда ни разу әйтмәде. Җилдән туган инде булай булгач. Какой ветер? Юк. Булай гына үлмәне җилләтергә кирәк иде дим. Рәхимҗан белән Фәһим бер-берсенә күтәрелеп карарга кыенсынып башларын иделәр. Аңлашыла иде бу хәл. Димәк, бу шибәр кызый атасыз туган. Бәлки әнисенең авылдан китүенә дә шул сәбәп булгандыр әле. Борынгы шәригатьчә яшәгән авыл зинадан бала тудырган бозык хатынны авылга сыйдыра алмагандыр. Халык өстенә бәла каза китерер дип курыккандыр. Алай икән. Сеңлем, син үзеңне Себердән дисең дә бит, менә Себер бик зур бит ул.
Сен аның қойсы тирелерінен саңын өзің? Тюмень губернасынан. Алай, онысы да яқын түгіл. Мен сені тоғында іштенірек деп тұрам. Бұлай үстіңні башыңны туындыры бұланнары киіндірген бейт. Алай екен. Понимаете, абай, мен хазір начала понимать. Мама меңа атам турында почему-то бірні де айтмаған. Зачем айтмаған? Начар кіші болған мол, или карак, дезертир, а может преступник? Вы что-то скрываете, а? Нишләп? Yok, бұлай ғына. Білсек, Рахимжан абыйың білән екеулеп баш қатырып отырмақ едік сіңілем. Понимаете, мен нәрсе вспомнила. Подругалары белән сөйләшкәндә, мама какой-то алтын хач турында говорила. А нәрсә ул алтын хач? Нәрсә булсын? Гади гына әйтеп әйткәндә, алтын тәре, крест. Алтын тәре? Сіңлім, сен хотай ешіткәсіндір, ә? Сың сенің анаң бит мүсілман болғандыр енді? Да, мусульманка. Шулай болғаш. Нәрсәдер бұталғамында? Мен білмейм. Когда я маленькая была, мама ул алтын хач турында жылы-жылы говорила. Нишләп жылаган? Мен аңламаган. Но я же маленькая была. Сәйер, бик сәйер бу. Бу тирәдә керәшен авыллары юк. Бәлки син алабуга ягыннандыр зой, ә? Яшиләбе тирәсеннән. Юк. Маманың подругалары мине затканда билетны шушы Арпая станциясына купили. После поезда сол якка диделәр. Ерак түгел диделәр. Қонақ қызның тұрмыш сәхифәсіне тағын бір сірлі ел түскенді. Бұ ятимәнің затлы шибәрлігі, бәрхітті йымшақ тауышы, зирәк ақылы жәлі бітерлік еді. 13-14 яшьлек бұ бала фәһимгә яшьтәшләре аңлап җиткермәгәнне аңлый, тирән аңлый. Аның күңел хәзинәсе бай булырга ошый кебек күренде. Ул кызының иң башына қолын салып, күзләренә карады. Кайдадыр еллар истәлек астында йомылып яткан сабыйлык тойгыларын уятырга киреште. Исеңә төшереп кара әле сеңлем. Хәле авырайып яшәү өмете киселә башлагач кешенең күңеле ничкәрә. Әниенең йөрәге бик ташыткандыр. Шунсыз булмас. Балам чит-ят җирдә япа-ялгыз кала, ни хәлләр итәр, ничек җан саклар дип үзәге өзелгәндер. Балакаем дип сине кочагына алгандыр, шулаймы? Балакаем. Әйе. Балакаем. Туган теленең сабый чакта колакны иркәләгән анасының җылы, йомшак кочагын сизү белән бергә аңына кирип хәтерендә калган ягымлы аһәңнәр яңадан уянып кызны титрәтеп җибәрде. Ул үзен әнисенең кайнар кочагында итеп хис кылды. Битенә аның эссе сулышы килеп бәрелгәндәй булды. Аның әнисе балакаем, жан кисәгем дип күкрәгенә кыскан иде. Күз яшенә манчылган тагын шундый бик күп ягымлы сүз әйткән иде. Балакаем. Шуннан. Ул мине кочаклады. Да үскәч авылга кайтырсың сказала. Кайсы авылга? Ни атлы авылга? Может быть, думала, мин белә дип. Инәкәй аз сөйләште. Потом она стала задыхаться. Әби мине икенче баракка алып китте. Приютка киткәндә, вот это дали. Әле. Мәмәсе шулпы. Безнең биздә бар иде. Көмеш беләзек. Мәмәсе шәш түрә дип йотарды булганда. Әйе шул.
Қарал, бірер язу юқмысың шунда? Күрәммәй шул. Бұлар сіңілем ғазиз инәкәң түсі. Шулай қадірләп сақлауың меңа бейғышый. Бұл изге ғамәл. Тек міне тағын бір шынлап тұрып ойлап қаралы. Ауылығыздың бір шишмәсі, урманы, бұлыны фәлән исіңде қалмағанмы? Біздің яқларда мәселен Шиәлі тау, Зәңгәр алан, Ябалақ урманы, Яқты күл шикілдірек исемнәр ұшарай. Арынбур юлы, Нуға юлы деп те йөртәләр. Не помню. Мин, может, обратно кетем. Барыбер. Салындырма бұрыныңы сіңілкей. Кіші битсин, кіші қадар кіші. Білесіңмі, кіші екен, аның туған жерде болырға тиіш. Туған жерсіз кіші бұла алмай. Ишеттің ме? Табабыз ауылыңны. Тағайын табабыз. Міне әйткен еді мұғаллим абай дейерсің. Иемі рейсептәш. Міне енді. Сан шулай болмайынша, шондай егіт тұтынсын да тапмасын емеш. Я вспомнила. Тышымдағы шикілі. Но это не сон, нет. Ауыл ортасында әллә озеро, әллә речка. И шуннан маленькие утята мініп келе. Жинаулап уйлаша тұрғаш, арпая суы бойындағы үш ауылны йөреп шығарға болдылар. Ауыл советі шираттан улау берерге болды. Қонақ қызны ертіп шығуны Фәһим өз үстін алды. Бірінші ауылға кіргәш, аттан түшіп урам бойынша жеу генә бардылар. Ауыл советларына кіріп білішіп шықтылар. Ләкин ике ауылда Герман сугыш алдынан яшь баласы белән шеткә чыгып китүче өмми атлы хатын кыз булмаган икән. Бу авыллар уртасында кыз телгә алган түгәрәк күл дә, инеш тә юк иде. Өченче авылга килеп кергәчтә Фәһим кызыны алдан җибәреп, үзе аның артыннан күзәтеп барды. Күңелең берәр нәрсә сизсә, берәр нәрсәне электә күргән сыман тапсаң, булай гына узып китмә. Ярар, хорошо. Нишкәләп күз алдына китереп кара. Ярар. Рәхмәт сезгә. Ни бар сеңлем? Берәр таныш нәрсә күрдеңме әллә? Әнә анда утята. Нинди утята? Әйе, син бай әйткән идең. Может быть... Ул иң күлепне әйтәсеңме? Күл булгандыр инде ул да. Элек, әллә кайчан, бала чагымда утята. Утята дисең инде. Бәлки монда түгел, Себердә күргәнсеңдер. Юк, монда. Ой, нашла! Бәлки ялгышкансыңдыр. Нәрсәне хәтерләтә? Нашла абый. Безнең тополь. Бу безнеке. Ай, сеңелем, күп еллар узган, каян беләсең? Тәгаен шулаймы, хаталанмыйсыңмы? Юк, абый. Ялгыш түгел. Әнә, 3 ботаклы бит ул. Ишек алдында, урам почмагында үсә иде. Ул чагында яшелрәк иде әле. Маманы гел сагынып сөйли иде. Булды. Ышандырдың сеңлем. Булай булгач, монда сезнең йортыгыз. Кайда соң ул? Алар икесе бердәй артларына борылдылар һәм телсез калдылар. Юк иде алар эзләп килгән йорт. Бөтенләй юк иде. Өй фәлән түгел, йорт турында начар гына каралты курада калмаган иде. Элекке йорттан ямсыз, шомлы чокырлар, кар белән капланган ватык кирпич өемнәре генә калган. Элеккеге ишек алдында кар астыннан шыксыз билчән сабаклары, чыткан, алабута саламнары гына тырпайып тора иде. Кунак кыз кинәт кенә өстенә уган бу рәхимсезлекне күтәрер әмәле калмыйча бөгелеп төште.
Аның туган нигезенә, апалары, абыйлары янына кайтып төшү турындагы якты, матур хыялын бер сулыш эчендә караңгы өметсезлек каплап алды. Sabır singlim, sabır. Туктал сinglim. Типтенрәк фикер йөртеп карыйк әле. Тәгаен сезнең йорт урныгыз микән соң бу? Соң, әнә ул тирәк. Беләсеңме, нәкъ шундый тирәкне мин сиңа теләсә кайсы авылдан табып бирә алам. Мин шикләнмим. Тирәк кенә түгел. Күпер төбендәге хатын точно мама. Ай, ул да шанычлык түгел. Иң дөресе авыл советына бару. Бәлки моннан күчкәннәрдер. Ой, спасибо. Верно ведь верно. Ничек мин уйламаган. Туктагыз әле дим. Алла. Исәмсез. Дип әйтим әле башта. Исәнмесез? Исәнмесез? Баядан бирле сезгә аптырап карап торам. Бу мин әйтәм, кемнәр генә булыр икән? Күршемнән калган ялгыз тирәк янында шул тиклеләрдә озаклап нәрсә сөйләшәләр икән дим. Бу сеңлем читтән кайтканга да ошый. Без апа менә бу туташның туган авылын эзләп йөрибез. Мәлеш. Авылын үзе белмимени? Белми шул. Аны бик нәни чагында алып киткәннәр. Әле революциягә хәтле үк. Алай икән. Валакай. Кара сине. Кемнәрнең генә йөрәк парасы, кемнәрнең генә күз нуры икәнсең син, бишаракаем. Эй, Аллам. Карасана. Әллә нәрсә көйгенә балакайларым, башкайларым түнеп, зиһеннәрем чуалып китте, лабаса нәрсә генә әйтмәкчием соң әле. Әле карагыз әле, ни дип монда туңып торабыз әле без. Әйдәгез әле, җылыга самавырым да кайнап тора. Якты чырай такта шәй дигәннәр. Бус инде шундый сүз генә инде, каян килсен инде ул такта шәе. Барыбер. Хазинәдә бары шәт гаип итмәссез әле, Аллаһы бирсә. Гаип итештән булмас. Аллаһы бирсә. Әйдәгез әле, әйдә. Апа, авыл советына Соңыннан, әнем соңыннан. Әйдә кызым. Әйдә. Туңа да башлаган соңды җан кисәгем, әйдә. Әйдәгез әле. Хәзер кунаклар, хәзер әйдәгез. Иегез җылы икән, апа. Сезгә апа кем дип эндәшик инде? Маһи Сәрвәр минем исемем. Маһи Сәрвәр. Исемегез дә үзегез кебек матур икән. Фарсыча ай төсле нурлы йөзле дәрәҗәле кеше була инде бу. Шулай менә. Әйдәгез әле, утырышыгыз әле, кунаклар. Хәзер барса да әзер була, Аллаһы бирсә. Безнең шулай инде авылча идәнгә утырып ашыйбыз. Исең китмәсен. Бик әйбәт була, Аллаһы бирсә. Әйдәгез, әйдә. Исең китмәсен балакаем. Әйдә. Җитешегез әле. Менә мин монда самавыр яннарак урнашыйм, Аллаһы бирсә. Шуны әйтәм әле. Ай, бу күңел дигән нәрсәне, күңел серләрен, бу йөрәк пошынуларын. Һәр бәндәдә кичтеки генә хәтле әүлиялык була диләр. Инде дә белеп әйтәләр икән. Ай, билләһи. Әйдәгез әле. Чәй эчеп утырыгыз әле. Эчегез инде, эчегез. Бездә Аллаһка шөкер су тәмле, шуңа күрә чәйе дә бик тәмле була. Худайның рәхмәте бүген менә иртән тордым да. Әйдәгез инде ашагыз инде кыймагыннан балакаем, җитсегез инде. Кыймагы әле суынып тәлгермәгән, кайнар бөтенләй. Рәхмәт җавгырлары. Менә бүген иртән тордым да
күңелем һич урынында түгел. Менә үз алдына бер төрле таңгасызланып, нидер көткәндәй пошынып, ярсып тора бит балакайларым. Тукта әле, мен әйтәм, тукта, бу нәрсәдер була, Аллаһы бирсә, мен әйтәм, юкка түгелдер бу. Табынга утырганда бер җылы ризык булсын диеп, кыймак пешереп алдым, балалар. Әйе, менә кыймак пешереп алдым. Менә син әйт инде, мугҗиза түгел диген инде син моны. Эй, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте кара. Тәки рас килде бит, әйдәгез инде. Әйдәгез әле. Әйдәгез чәйгезне кайнарлыйм әле. Әйдәгез әле. Рәхмәт, апа. Ашап ишеп утырыгыз, әйдәгез әле. Кыймагыгыз бик тәмле булган, апа. Яхшы сүзегезгә рәхмәт, балакаем. Бик үк тәмле булмаса да, тәмле итеп ашагыз әле. Әйдәгез әле, әйдә. Кеше күңеле диңгез диләр бит. Сез мугҗиза дигәннән әйтәм. Диңгездә ни генә булмас. Шулай. Кызым, син авылыңның исемен дә, туганнарыңның да исемнәрен, туганнарыңны хәтерләмисең дә инде. Әйме? Юк шул. Авылдан киткәндә, анам үлгәндә мин бик кечкенә булганмын. Анаң ни атлы? Әнең исемен шәт хәтерли торгансыңдыр бит. Әни, Умми звали мою маму. А моя фамилия Уммиева. Алайса, үзең ни атлы? Үзем Зоя. Зоя мин. Детдомда шулай әйтәләр. Кәгазьләрдә дә шулай язган. Ай, балакай. Эй, балакай. Күргәч үк таныган күп булган идем бит. Эй, балакай. Зәйния ишсин. Безнеңчә шулай. Зәйния. Бәлеш. Ай, Майсәрвәр апа. Карале. Күктән эзләгәне без җирдән килеп чыкты бит әле. Хаталанмыйсыңмы? Бик күп еллар бит. Юк, ялгышмыйм. Ник ялгышмыйм димен? Юк, ялгышмыйм. Әмма дигәне, әмма хани бит инде аның. Без аның белән бер көнне килен булып төштек. Әнә бездән 3 үй аркылы гына. Ай, бөтенесе туры килә бит, Ходаем. Ул Герман сугышы алдыннан яшь баласы белән читкә китеп югалды. Ничек югалды? Нишләп китте? Бик ни инде ул балакаем, бик кызганыч. Бала алдында. Атасы кем иде? Атасы дип, әнисе баласына үз исемен фамилия иткән бит инде. Әммиева дигән. Шулай кирәк булгандыр, күрәсең. Эй, Аллам, бигрәкләрдә инде куйган нәк менә әммәһанинең яшь чагы, матур чагы, күзләре, кашлары, бөтен йөреше, тырышы. Эй, Ходаем, ничә еллар бит, ничә еллар. Эй, Ходаем, киләле булмаса, бер сөем әле үзеңне, балакай. Зәйния ике беләге белән Хуҗабикәнең җылы йомшак муенына сарылып тынып калды. Кинәт ул бала чагына кире кайтып үзен әнисе кочагында кебек рәхәттә сизә башлады. Бала чакның онытыла башлаган бу саф рәхәт тойгысы яңадан уянып, аның барлык тамырларына йөгерде. Күңелендә бүтән бер ни белән дә чагыштырып булмый торган, фақат мәрхәмәтле ананың йөрәк җылысы гына бирә ала торган гөнаһсыз сафлык, шиксез сагадат минутлары иде бу. Фәһимне исә бу мизгелдә икенче нәрсә борчый иде. Бу сөйкемле баланың анасы исемен фамилия итеп йөрүе ни сәбәптән икән соң? Гадәттә җилдән туган законсыз балага гына анасы исемен фамилия итеп куялар. Шул аның өстендә гомере буена
кара пишәт булып кимсетеп тора. Нигә соң син үзең генә? Нигә анаң кайтмады? Мама юк инде. Күптән мин приютта үскән. Алай икән. Ой, кырылды халык ул ачлык елгай, кырылды, кая карама үлем җитем иде. Ай, Аллакаем, аны да куып җиткән икән. Инде урыны җәннәттә булсын, җәннәттә генә булсын, я Рабби. Бик тә мәрхәмәтле, бик тә игелекле кеше иде, бик игелекле җан иде. Бер дә гөнаһсызга харап булды шул, сандугачым. Кара, сеңелем. Син анаң ниндидер алтын хач турында җылап сөйләде дигән иң. Әйе бит? Бәлки шул хакта менә Маһисәрвәр апаң да беләдер. Ай, Алла, астагфирулла. Ту, астагфирулла тәүбә. Тагын шул гөнаһ шомлыгы. Бөтен бәла каза шул каһәрдән башланды бит инде, Ходаем. Нигә анаң сөйләгән идемени? Юк, әйтмәде шул. Подругаларына сөйләгәндә генә кылагыма чагылган иде. Алайса, кызганган инде ул сине. Бала йөрәген җәрәхәтлисе килмәгән. Әй, бишаракаем. Әй, язмаш. Менә шушы бала Зәйния кызым. Сине әйтәм инде. 3-4 яшеңдә булдың микән, кичерәк микән? Шул анаң Әммәһани мәрхүмә тегермән буасына кер чайкарга төшкән. Яр буенда ниндидер бер тәти ялтырап ята икән. Аның алтын тәре икәнен кем белгән бит. Моңарчы күргән нәрсә булмагач, гөнаһ нәмәстә икәнен белмәгән инде мәрхүмкәем мискенем минем. Тәтиме? Тәти? Гөнаһ шомлыгына каршы тотканда алган. Татар авылына кайдан килгән соң андый нәмәстә? Соң безгә ара-тирә урыслар тегермән тартырга киләләр бит. Шунда берәрсе төшереп калдыргандыр инде ахырысы. Алай икән. Менә шул. Әммәһанинең ире шып-ши надан булса да бик динне, тәкъва кеше булып кыланырга һәвәс иде. Бисмилласыз ишек ачмас, бишмәтен кимәс, Аллаһ Тәгалә исемен әйтмичә аягында атламас. Харап инде, менә харап. Шул Әммәһани кулындагы әлеге алтын тәтине күрә дә котыра бу, шашына бөтенләй. Сеңлем, син күңелеңә авыра алмай инде, яме? Сиңа ата тиешле кеше үтә дә холыксыз иде инде. Шул кызулык белән талакны әйтте дә ташлады. Талак? Әйе, талак шул, талак балакаем. 3 тапкыр талак дидеңме, никахың бетте дигән сүз өеңнән чыгасың да китәсең. Ой, мама, какой ужас! Нинди газаплар күргән. Ә миңа берсен дә әйтмәгән, яшергән. Эй, балакаем, син бит әле аны аңнарлык булмаган ул чагында. Эй, ул гынамы балакаем әле. Бишара Әммәһанины шул Мөхәррәм бөтен авыл халкы алдында рисва итте. Ул юха елан электән үк мөселман өммәтеннән булмаган. Жырлар жырлаган булып, яшьләрне аздырып, диннән яздырып яткан дип сүз таратты. Әммәһанинең авылда торырлыгын калдырмады. Бер атлыны яллап юлга чыккан мискенкәем.
Еракта китмиләр, күтәрелә давыл, кузгала өйрмә, гарасат инде менә гарасат. Олаушының кытышыга. Син чыннан да Алла каргаган кеше икән ди дә, Әммәһанине баласы белән күпер төбендә калдырып, кире авылга чаба. Язмышта бер алдын күрсәтә, 5 артын күрсәтә диләр. Бу юлы ничектер язмыш елмая Әммәһанига. Караса, әллә каян гына килеп чыга ак сакаллы бер карт. Килеп чыгуы була, яктырып китә дөньялар. Әйтә бу карт ягымлы гына иттереп. Эй, кызым, синең гөнаһың юклыгы безгә мәгълүм. Менә шушы юлдан китсәң, якын гына бер авылга барып керерсең. Басу капкасы белән янәшә үк Хәйретдин исемле мәрхәмәтле кеше булыр. Шул илтеп куяр сине дигән. Әйткән дә юкка чыккан. Менә сиңа. Шуннан бирле ни үле, ни тере бер хәбәр ишетелмәде Әммәһани турында. Әле инде менә шөкер. Бөтенләй үк эссез югалмаган икән. Үзе урынына менә кызы кайтты. Менә бит балакаем. Ана куеннарыннан мәхрүм калып, шит ят җирләрдә үксез бала булып, иза чиккән бит ул җан кисәгем. Миңа бик оят. Нишләп алай дисең, кызым? Шушы яшькә җитеп, мин үз анамның кем булуын да белми йөргәнмен. Оят. Анаң турында элек бер дә уйламаган идеңмени? Юк дип әйтерлек. Сирәк. Көне буе укыйсың, я эшләп, арып кайтасың да, ятып йоклыйсың. Укыганда, дәресләрдә туган яклары, әти-әни, туган тумаша, дуслар турында сүз чыкмыйдымыни? Мөгаллимнәрегез аларның нәрсә икәнен сөйләмәделәрмени? Сүз булгалады. Буш сүз. Ул бит кылакка керсә дә, йөрәккә үтә алмый. Хәрәм үткән сабыйлык. Баланың иң саф күңелле, иң керсез вижданлы еллары бит ул. Шул яшьтә үк күңелләренә сеңдереп калмагач, әни кеше турында бөтенләй уйламыйча булмас. Бүтән аналарны күргәндә исеңә төшкәндер. Иптәшләреңнең әниләрен күргәнең булгандыр бәлки. Күргәнем булды. Балаларын җитәкләп, сөенә капкадан чыгып китүләрен. Мин дә көтеп карадым да, килеп алучы булмады. Зәйниянең матур йөзенә моңлы сагыш күләгәсе төшүен күреп, Фәһим тешләрен кысты. Тагын саксыз кыланды, тагын. Кайчаннан бирле үзен балаларның авырткан урыннарына кагылып рәнҗетмәскә, алар белән мөгамәләдә сизгердән дә сизгер булырга өйрәтеп килә. Ярамый бит булай, ярамый. Ул арада өлкәннәр кызының тәрәзә аша үзләренең йорт урыннарына текәлеп нидер уйлануларына игътибар иттеләр. Әле бер тәрәзәдән барып карый, әле икенчесеннән. Ул бит аның туган нигезе. Зәйния бит шул йортка төбәп кайткан кеше. Ул йортта аның яхшымы яманмы атасы белән туганнары булырга тиеш иде. Атасының шундый тискәре, анасын шулай нахакка җәберләве Зәйнияне бик рәнҗетте. Тик ул патша заманында ук булган бит инде. Аннан соң заманалар бик үзгәрде. Зәйниянең күңеле турында кыяр кыймас кына сиздереп яткан бер өмете дә бар иде. Бәлки аның атасы да Кызыл Армия сафларында булгандыр. Аннан бөтенләй икенче кеше булып яхшырып кайткандыр.
Ярар. Ярар инде, кызым, алай озак карап торсаң, күңелең каралыр. Беләсем килә бит, апа. Нигә болай? Әтиләр күченеп киттеләрме? Әллә бүтәнчәме? Ой, балам, ничекләр дип кенә әйтим инде үзеңә. Ходай үзеңә сабырлык бирсен. Анаң киткәннән соң мантымады инде ул йорт. Булмады. Игелек күрсәтмәде. Әмма һани күз яшы төште дип әйтте халык. Ничек булгандыр, тик шунысы хак. Карыды ул нигез. Аны Алла каргады. Бүтән хатын кыз аяк басмады ул нигезгә. Нишләп алай? Ул йортның хуҗасы бүтән өйләнмәдеме ни? Бик өйләнәсе иде дә гынахсы җибәрмәде. Нишләп? Бик шөкәтсез, шыксыз кеше булмагандыр ич. Юк, алай димәсем. Төскә биткә үтереп мактарлык булмаса да, салып таптарлык та түгел ие. Соң шулай булгач, Юнны көн күрмәде инде ул бичара. Мал белән кызыктырып та карады югыйса, ул тирәләрдә яучылар да күп чуалды. Тора-бара үзеннән картларны алырга да риза булган иде. Юк, әйләнеп тә карамадылар. Ялгызлыкта узды гомере мискенкәйнең. әйтергә дә түгел, гыйбрәтле язмыш. Хуш, ничек очланды инде калган гомере? Бәлки исәндер әле. Юк, вафат булган кешеләрне яманнау да, алар турында ялганнау да мөрәвәтлелек түгел инде. Авыр туфрагы җиңел булсын. Үзе генә иде бит, авызына су салучы да булмаган. Атаң вафат шул инде, балам. Син кайтканны көтмәде инде ул. Аны алданрак чакырып алдылар теге дөньяга. Менә җәйгә чыгыйга әле бирган булса, кабрен дә күрсәтермен. Баргалап йөрерсең, дәүрәк булгач, бәлки чардуган да кырдырырсың, Аллаһ бирсә. Әйе, нәүмиз булып кимселеп ятмасын. Нинди генә булса да синең атаң бит ул. Күңелеңә авыр алмайын, сеңелем. Туган нигезеңә кайтып төшәргә насыйп булмаган. Нишләмә кирәк? Язмыш. Атаңнан сиңа кайгылы хәбәр генә калган икән шул. Ә менә анаң бөтенләй башка. Өммәһани апа туган ягына иң газиз йөрәк серләрен бүләк итеп калдырган. Җырга оста иде ди бит менә Маһисәрвәр апа. Шулай булмышысың. Җырлап та карады инде җан кисәген. Кыш чагында ук авылда бер оста җырчы иде. Авлак өйләрдә, кич утырганда дисеңме, җыен, сабан туйларында дисеңме, ул тавыш, ул моң. Бергәләп җырлый торган булгансыздыр инде Маһисәрвәр апа. Хәтерегездә калмаганмы соң? Ничек инде хәтердә калмасын. Шулай сагынып сөйләр идем менә. Җырлары. Җырлары бүгенгедәй колак төбендә чыңлап тора. Ниндирәк җырлар иде соң Маһисәрвәр апа? Ниндирәк дип инде. Сәгать чылбыры дигәнне бек моңны итеп җырлый торган иде. Тагын бер яраткан җыры бар иде, мәрхүмкәйнең Нарасый бала дигән җыр. Ой, Нарасый. Нарасый дисең бит, апа. Әйе. Мин помню. Мама, каты авырып егылгач, башымнан сыпап, акрын гына шулай дип җырлады. Именно
Нарасы dedi. Ну как же, помню. Қаралы, сіңілім. Бәлки шул нарасыны үзең дә килеп күрсәтә аласыңдыр, а? Нет, нет, не могу, абый. Килеп чыкмас шул. Эх, ишетергә иде бит. Булмый, абый, булмый. Эй, заманалар, заманалар. Мин әммәһани жан кисәгем шикелле оста түгел инде анысы. Эй, кая инде ул аңа җитәргә? Гайб итмәгез хәзер, тукта, хәзер. Мендем биек тауларга карадым авалларга нарасыйла бала зәңгәр шәллә uzaq ömür şunысы жәл нарасыйла бала зәңгәр шәл. Зәйния кинәт тетрәнеп китте. Әнә ул нарасый бала дигәне Зәйния үзе булган. Бу җыры әнисенең аның белән иң кадерлесе, бердән-бер белән үлем түшәгендә бәхилләшүе иң соңгы сүзләре булган икән бит. Зәйниянең күзләре дымланды. Сабый чагында аңламый уздырган ачы хәсрәт хәзер моң белән кайтаваз булып йөрәгенә килеп керде. Зәйния үзен әнисе белән җырда очрашкан кебек хис итте. Приютта үткән кичләрдә җырлавын мактап, бис кычкырып, аны кат-кат сәхнәгә чыгаралар иде. Димәк, ул тавышны аңа әнисе, газиз әнисе бүләк иткән булып чыга. Аның әнисенә белдерәсе балалык тойгылары, назлы сүзләре күңел түрендә шул кадәр күп җыелган иде. Аларны күз яшьләре генә сыйдыра алмады. Зәйния һич көтмәгәндә җырга кушылды. Нарасыйла бала зәңгәр шәллә uzaq ömür şunысы жәл нарасыйла бала зәңгәр шәллә uzaq ömür şunысы жәл. Менә бит. Ә син булмый дисең. Ул кадәр җырга исең китә торган булгач, тагын берсен җырлап бирем инде. Иртә томан, кичтә томан, азагында шык булган. Ай, югалттым сәгатьләр шылбырын. Tapmadımı sarıla balım. Қалғанын өзің генә җырлап бетер инде, балам. Барма сөйдім, йөрмә сөйдім, ризыкларым шу
Yürüte ay hasret için tuğan iken minim gaziz başlarım. Фәһим кызый тавышындагы моңга хайран булып баскан урынында хәрәкәтсез калды. Әйбәт җыр аны һәр кайчан дулкынландыра торган иде. Хәзер ул җырның тагын бер гаҗәп серен ачты. Талантлы кеше җырлаганда ай дип сузылган шушы бер-ике аваз дулкыны да мөгъҗизалар тудыра. Синең йөрәгеңә, җаныңа ниндидер серле, татлы ләззәт бирә ала икән. Ay canım, balakayım, nice yıllardan soň kim uylagan şul kadar әнисенә ошатып, ул тавышың, ул сандугач моңнарың ничекләр генә кайта белдең. Җан кисәгем ничекләр генә читләрдә вайран булып югалып калмадың. Әниеңне дә уздырып җибәргәнсең бит син, җан кисәгем, колынчыгым минем. Мама миннән кая яхшырак җырлады. Булды сеңелкәй. Булды. Пешә безнең эшләр, җайлана булай булгач, синең тормышлар. Аңламадым, абый. Шулаймыни. Алайса мин мин илдә чыпчык үлми димәкче идем, сеңелем. Син борчылма, сеңелем. Менә туган нигезеңне таптык. Туган йорт, туган илнең төп нигез ташы инде ул. Ансы шулай. Тик менә сиңа хәзер бүгенге көндә кайда кунаклап торыргасың. Ике дә уйламыйча үзебезгә генә алып кайтыр идем, булмый. Безнең берсен генә җылытабыз. Тапкансың икән башлатыр нәрсә? Алып китәм дисәң дә мин сиңа Зәйнияне бирмим. Әле Худайга шөкер, кыш чыгарлык икмәгем дә, бәрәңгем дә бар, утыны да җитәр. Быел карабыдай да бик уңда, Аллага шөкер. Бер кая да җибәрмим балакаемны. Ой, рәхмәт кенә яусын сиңа түтекәем. Шәфкатьле, мәрхәмәтле җан икәнсең. Мондый кыен заманнарда ятимәне үз канатың астына алу, белмим, моннан да изгерәк тагын ни булсын. Мин үзем дә ялгызлыктан иза чиккән кеше. Иремне тиф хастасы алып китте. Балаларым кайсы кая таралып беттеләр. Менә Зәйния балакаем, Өммәһани ахиратымның төсе булыр. Кызым урынына булыр. Безгә мәктәп тә бик якын гына. Менә Зәйния үзе ни уйлыйдыр бит әле. Я, ничек кызым? Мин риза, апа. Менә мин сине Аллаһ бирсә эшкә дә, бәйләргә дә өйрәтермен. Киянтәләп су китерерсең. Шишмәбезнең суы бик тәмле безнең. Бик тә шифалы. Аны гөлләрем дә бик ярата. Фәһим мөгаллим ятимәне ышанычлы кулга тапшыруына куанып, хуҗабикәгә тагын бер ягымлы караш ташлады. Чөнки аныңча гөлләр телен белүченең начар кеше булуы мөмкин түгел иде. Фәһимне зата чыккач, Зәйния кинәт кафага төште. Кадерле кешесеннән аерылачагын сизеп, йөрәге сулкылдап куйды. Бу 3-4 көндә Зәйния бит Фәһим абысының киң җилкәсенә шыкланып, сүзен тыңлап, аның һәр адымын, һәр хәрәкәтен үзенә сиздермичә генә күзәтеп, аңа сокланып, шуннан җан рәхәте табып яшәгән иде. Менә хәзер ул китә. Зәйния нишләргә белмичә бер суыксында
bir qizardi. Рахмат сезгә, Маһисәрвәр апа. Шулай итеп, Аллага тапшырдык. Сыйларыгыз бик тәмле булды, рәхмәт. Яхшы сүзеңә рәхмәт, инем. Юлың хәерле булсын. Рәхмәт, рәхмәт. Я, хош сеңелем. Сау бул. Син инде үз өемә кайттым дип исәплә. Аллаһ бирсә. Менә Маһисәрвәр түти анаң урында булыр. Хош. Я инде, я, әллә балавыз сыгарга уйладың. Кызым. Ярар, ярар. Кызым. Менә иртәгәдән мәктәпкә йөри башлыйсың. Туган телеңне яхшылап өйрәнерсең. Аллаһ бирсә. Рахмат, абый. Рахмат сезгә. Менә атаңа булыш, эшен эшлә. Үз анаң шикелле күр. Ярый. Инде онытып бетермәмен. Килгәләрмен. Әйбәт укысаң, әйбәт укырсыңмы? Әйе. Без сине җырчы итәбез. Шан җырчы. Я. Хош иттек. Малкай, hayda! Сез Татарстанның халык язучысы Гомәр ага Бәшировның «И нарасы бала» әсәре буенча эшләнгән радиопостановка тыңладыгыз. Инсценировка авторы Әхмәт Рәшит, режиссеры Фәрит Җәләй. Рольләрне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театр артистлары Илдус Әхмәтҗан, Фирая Әкбәрова, Нәҗибә Ихсаны, Ирек Бахман башкарды. Радиопостановка магнитофон тасмасына 1991 елны язып алынган. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.